Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Казанда гриппка каршы прививка ясату җиңеләйде. Метро станцияләрендә мобиль пунктлар ачылды. Түбән Камада халыкны диспансерлаштыруга керештеләр. Быел ул алдан язылу буенча үткәрелә. Халкыбыз сөекле җырчысын соңгы юлга озата. Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева вафат. Түбән Камада кичә булган янгынның сәбәпләре тикшерелә. Кичке якта гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 112 телефоны аша Сөембикә урамындагы 9 картлы йорттагы бер фатирда янгын чыгуы турында хәбәр алына. Янгын сүндерелгәч, фатирда бер ирнең гәүдәсе табыла, аның шәхесе ачыклана. Татарстан прокуратурасы вакыйга булган урынга оператив тикшерү төркемен җибәрде. Янгынны сүндергән вакытта күршедәге фатирдан 10 кешене, шул исәптән йөрмәүче бер ирне алып чыгалар. Тагын 40 кеше йорттан үзләре чыгып китә. Тиз уңайлы. Республикада гриппка каршы вакцина ясауда төрле мөмкинлекләрне кулланалар. Поликлиникалардан тыш Казан метросы станцияләрендә мобиль пунктлар да ачылды. Аларда республикада яшәүче һәркем бушлай прививка ясата ала. Шәхесне раслаучы документның гына булуы кирәк. Хәзер Казанда гриппка каршы прививка ясату тагын да җиңеләйде. Метродан чыккан урыннарда мобиль пунктлар бар. Аларда республиканың һәр кешесе гриппка каршы бушлай прививка ясатала. Үзең белән шәхесне раслаучы документың гына булуы шарт. Көн саен Петербург урамыннан меңләгән кеше уза. Кешеләр эшкә яки укуга чыга. Шәһәр тормышы темпында хастаханәдә яки поликлиникада прививка ясату өчен барлык кешеләр дә вакыт таба алмый. Ә мобиль пунктлар мөһим вакциналарга мөмкинлек бирә. Бигрәк тә пандемия чорында алар әһәмиятле. В связи с такой ситуацией сложной, то есть задумаешься прежде всего о своем здоровье. Регина Нигъматуллина укырга барганда вакцина ясауның мобиль пунктын күреп алган. Шунда ук прививка ясатырга булган. Бүтін процедура нибары 5 минут вакытын алган. Бүтүнләй авыртмый. Мин моңа кадәр прививкалар ясатудан курыктым, чөнки авыртудан курка идем. Чынлыкта берни тоймадым. Тиз ясадылар, бик мобиль эшлиләр. Мондый мобиль пунктлар хәзер авиатөзелеш, Яшлек, Кәҗә һәм Сукно бистәләре, Тукай мәйданы, Җиңү проспекты, Әмәт һәм Имәнлек метро станцияләре янында барлыкка килде. 20 сентябрьгә кадәр алар иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр ачык булачак. Соңрак сәгать 12-дән 6-га кадәр. Моннан тыш барлык прививка ясатучыларга рәсми белешмә бирелә. После получения прививки человеку выдается Прививка ясалганнан соң кешегә прививка турында белешмә бирелә. Аның паспорт мәгълүматлары, датасы, дозасы һәм вакцина сериясе, аның исеме күрсәтелә. Метрода прививканы 3 октябрьгә кадәр ясатырга мөмкин. Айзилә Батырханова, Мурат Метшин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Канда глюкоза, холестерин дәрәҗәсен билгеләү, кан басымын үлчәү өчен кабат мөмкинлекләр ачыла. Түбән Камада халыкны диспансерлаштыруга керештеләр. Тикшерү чират буенча түгел, алдан язылып үткәрелә. Тулырак киләсе материалда. Диспансерлаштыру вакытында кешеләрнең буй озынлыгы, авырлыгы үлчәнә. Буларның барысы да симерү яки ябыгуны билгеләү, дөрес диагноз кую өчен кирәк. Диспансерлаштыру 31 августтан яңадан башланды һәм кешеләр аны актив рәвештә уза диләр табиблар. Вот когда я прохожу, для здоровья, наверное, отличусь. Диспансерлаштыруны 18-дән алып 39 яшькә кадәр һәркем 3 елга бер тапкыр узарга тиеш. Әмма 40 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә сәламәтлекне ел саен тикшертергә кирәк. Диспансерлаштыру инвалидлыкка чыгу яки вакытыннан алда үлем сәбәбе булырга мөмкин булган хроник йогышлы булмаган авыруларны иртә срокларда ачыкларга ярдәм итә. Первый этап – это профилактический медицинский. Беренче этап профилактик медицина тикшерүен узу, өстәмә тикшерү методларын сынап карау. Югары кан басымы, глюкозаның югары дәрәҗәсе, тәмәке тарту, наркотиклар куллану куркынышы да ачыклана. Ә тагын холестеринга канны тикшертү дә бик мөһим. Белгечләр тикшерүе күп нәрсәне ачыкларга булыша. Быел диспансерлаштыру элеккечә чират буенча түгел, алдан язылып үткәрелә. Терапевттан юллама алып яки информат аша диспансерлаштыруга язылырга мөмкин. Кол үзәккә шалтыратып та язылырга мөмкин. Быел Түбән Камада диспансерлаштыруны 36 меңнән артык кеше узарга тиеш. Гөлназ Ибрахимова, Светлана Шумкова, Татарстан яңалыклары.
Казанда ягып жылыту сезоны 21 сентябрьдән башланырга мөмкин. Бу хакта башкарма комитетта узган эшлекле дүшәмбедә Казан мэры Илсур Метшин әйтте. Синоптиклар салкыннар килүне фаразлый. Шул сәбәпле башкарма комитет җылылык бирүне вакытын карый. Әлеге йөкләмә торак коммуналь хуҗалыгы комитетына, Казан районнары хакимиятләре башлыкларына һәм башка җаваплы затларга бирелде. Август ахырында Казандагы йортларның 96% ягып жылыту сезонына әзер иде. Республиканың күпчелек районнары игеннәрне урып җыюны төгәлләде. Хәзер төп игътибар рапс, шикәр чөгендере һәм бәрәңге уңышын алуга юнәлдерелде. Апас, Буа, Шүпрәле, Зәй, Минзәлә, Түбәнкама, Сарман, Тәтеш һәм Тукай районнарында шикәр чөгендерен алалар. Әгерҗе, Арча, Балташ, Биектау, Алабуга, Кукмара, Лаеш, Мамадыш, Минзәлә, Түбәнкама һәм Тукай районнары бәрәңге җыюны яхшы оештырды. Минзәлә районында бәрәңге алу тәмамланып килә. Һәр гектардан 283 центнер икенче икмәк чыга. Бер үк вакытта җирләрне туңга сөрүше дә дәвам итә. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Быел республика президенты Рөстәм Миңнеханов авыл халкына яшелчә культуралары орлыкларын сату программасына 10 миллион сум акча бирү турында карар кабул иткән иде. Әлеге программа буенча авыл халкына орлыкларны һәм үсентеләрне бушлай бирү күздә тотыла. Тулырак киләсе язмада. Бу катлаулы икътисади вәзгыять шартларында авыл кешеләренең үз мәшгульлеген һәм республиканың азык-төлек иминлеген тәэмин итүгә булыша. Татарстан авылларында яшәүчеләр бушлай 31 тонна суган, 1 тонна кишер, 820 килограмм аш чөгендере орлыгы һәм 162,865 дәнә кәбестә үсентесе алган. Чәчү һәм утыртуның гомуми мәйданы 604 гектардан артып киткән. Авыл халкына яшелчә орлыкларын сату программасы быел килеп туган эпидемиологик хәл сәбәпле бик кирәкле, вакытлы булды. Быел яз көне орлыклар барыннан да элек авылда ялгыз яшәүче пенсионерларга, аз керемле кешеләргә, эшсез калган кешеләргә таратылды. Әйтик, Әлки районы авыл җирлеге район кулланучылар кооперативы аша 1300 килограмм суган, 50 килограмм кишер, 55 килограмм аш чөгендере орлыгы, 6500 дәнә кәбестә үсентесе алган. Үстерелгән уңышны авыл халкы үзендә калдыра, артыгын кулай бәяләрдән район кулланучылар берлегенә тапшыра. Авыл халкыннан алынган уңышны авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә саталар. Ярминкәләрдә быел Әлки районында яшәүчеләр тарафыннан үстерелгән 3 тонна ярым яшелчә сатылган. Уңыш җыюның хәзер иң кызган чагы. Бушлай орлыклар алган авыл халкы 2790 тонна суган, 6660 тонна кишер, 3075 тонна аш чөгендере, 380 тонна кәбестә җыяр дип көтелә. Идел Кыямов, Татарстан яңалыклары. Сәламәтләндерү лагерьләрендә җәй көне генә түгел, елның башка фасылында да ял итәргә була. Кама Артек пилот проектын башлап җибәрделәр. Аның уникальлеге шунда: балалар уку процессыннан аерылмыйча ял итәләр. Дәресләр мәктәп расписаниесе буенча уза. Бу хакта киләсе язмада. Камский Артек стоит. Укытучы да үз урынында, балалар да парта янында дәрестә утыралар. Каршыларында дәфтәр китаплары. 36-нчы мәктәп укучылары өчен уку көне рус теле дәресеннән башлана. Моннан тыш планда технология фәне дә бар. Барлык дәресләрдә мәктәп расписаниесе буенча уза. 3 смена дәвамында шулай. У нас вчера была математика, английский и литература. Вечером был квест, а потом мы пошли на дискотеку. Балалар лагерга үзләренең сыйныф җитәкчесе белән бергә керә. Форматтагы смена балаларга гына түгел, укытучыларга да кызыклы. Педагогларның дәресләрне башкача үткәрү мөмкинлеге туган. Эш программасы бик үзенчәлекле. Мы стараемся давать те задания, которые связаны именно с Артеком. Лагерьдә ял итүче балаларга дәресләр кызыклы, мавыктыргыч булсын дип без тырышабыз. Алар бик теләп укыйлар. Төшке аштан соң балалар өчен өчен лагерь тормышы башлана. Вожатыйлар төрле уеннар, осталык дәресләре, спорт бәйгеләре оештыралар. Смена 3 көн дәвам итә. Это вообще на самом деле профилактика выгорания как детей, школьников, так и педагогов. То есть это такой психологический момент. Монда укытуны ничек оештырабыз, ата-аналарга да, балаларның үзләренә дә бик ошый. Белемнәрне ныгыту өчен шартлар җитәрлек. Юллама бәясе 3 көнгә 350 сумнан аз гына артыграк. Калган сумманы Татарстан бюджетыннан түлиләр. Әлегә проект сынау режимында эшли. Шулай да хәзер үк инде бу проектның бик кызыклы һәм файдалы булуы турында әйтергә була. Ул һәркемгә дә ошый. Фарис Мөхәммәдов, Татарстан яңалыклары.
Кайгылы хәбәр. Татарстанның халык артисты, халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева вафат булды. Президент Рөстәм Миңниханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, премьер-министр Алексей Песошин һәм башка рәсми затлар кайгы уртаклаштылар. Мәрхүмә белән хушлашу Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә тиздән сәгать 10-да башлана. Әзрәк кенә булган гомернең яртысын артка ташларга. Хәмдүнә Сәйдгали кызы Тимергалиева 1949 елда Башкортстанның Брай районы Катлыяр авылында туган. Артист булып киткәнче Уфа элемтә станциясендә эшли. Концертларда да гел катнаша. Иҗатының шешә аткан чыры 1976-87 елларда Татар дәүләт филармониясендә эшләгән елларына туры килә. Репертуарында меңләп җыр бар. Шулардан 200 татар халык җырлары. Хәмдүнә шаулап гөрләп безнең филармониягә килеп керәдер, шаулап гөрләп ул бөтен сәнгать дөньясында иҗат итте. Ана һәрбер җыры үзенә күрә, ул бары тик Хәмдүнә тудырган гына җырлар иде. Ул халык җырларымы, ул композиторлар әсәрләрме, ул үзенең хезмәтенә һич китмәле, менә шундай югары дәрәҗәдә таләпчән иде. Сәхнәгә чыгам, ул халык белән аралашам, ул үзенең язмаларын эшлим ул. Мин уйлыйм, ул безнең татар халкының күңелендә бик күп еллар әле якты булып, матур булып, Хәмдүнә булып сакланыр. Хәмдүнә Тимергалиева 2019 елда 70 яшьлеген билгеләп узды. Шул уңайдан филармониядә зур концерт бирде. Икенче концертын март аенда тамашачыларга җиткерергә планлаштырган иде. Әмма пандемия сәбәпле ул кичектерелде. 12 концертлар залында 2021 елның февраль аенда өстәмә юбилей концерты дип бәйрәм тамашасын кабат күрсәтергә ниятләгән иде. Әле узган атнада гына легендар җырчы Илһам Шакировка туган төбәге Тукай районының Бүләк авылында бюст ачу тантанасында катнашып килде. Әлбәттә көтелмәгән китү бу. Беребез дә уйламады. Ул әле китап чыгарып яшәп ятадыр. Юбилей чараларын дәвам итәдер. Планнары да күп иде. 9 сентябрь көнне Илһам Шакировның бюстын ачкан вакытта Кырыйга алып барып Хәмдүнә апага шундый фикеремне әйткән идем. Илһам Шакировның премиясын булдырдык дип әйткән идем сезгә. Шул Илһам Шакировның анда халыкчан җырчы дигән бер бар премия. Шул премияны Хәмдүнә апа сезгә эшлик әле, сезне шунда тертик әле дип рөхсәтен сораган идем. Шул хәтле шатланып риза булган иде. Апаем, рәхмәт сиңа. Илһам Шакировны миннән дә яхшы белүче юк. Шуңа күрә ул премияның беренчесен мин алырга тиеш дип дулкынланып, менә шушы үзгән узган атнада гына шушындый сөйләшү булган иде. Буквально бер 3-4 көн. Хәмдүнә оста җырчы булу өстенә киң күңелле, гадел, туры сүзле, ярдәмчел кеше булу белән дә безнең күңелләрдә калыр. Ел башында җырчының инсульт кичерүе мәгълүм. Рәхимсез үлем аны арабыздан мәңгелек калып китте. Якты елга, Шияле тау, Җомга, Бәхет юллары, Борай, бер кайтасы иде туган якка. Хәмдүнә Тимергалиеваның үлемсез җырлары ымыңы халык йөрәгендә озак сакланыр. Җырчы үзенә Башкортстанның халык артисты дигән исемне бирелүен дә белми калды. Бу турыдагы указны Башкортстан җитәкчесе февральдә үк имзалаган, әмма аны тапшыру тантанасы кичектерелгән булган. Мәрхүмә белән хушлашу Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә тиздән сәгать 10-да башлана. Хәмдүнә Тимергалиева Казанда җирләнәчәк. Татарстанда без тарихта эзлебез дигән шәҗәрәләр конкурсының зона этаплары башланды. Аны архив эше буенча Республика дәүләт комитеты уздыра. Конкурс гаилә кыйммәтләрен ныгытуны, нәсел дәвамчылыгын үстерүне, киң җәмәгатьчелекнең игътибарын Татарстан һәм гаилә тарихын өйрәнүгә җәлеп итүне күздә тота. Районнарда сайлап алу турлары үткәрелде. Зона турлары бүгеннән башлап 25 сентябрьгә кадәр Әлмәттә, Актанышта, Казанда, Биектауда, Балык бистәсендә һәм Апаста уза. Конкурста катнашучылар гаилә милли ашлары күргәзмәсен тәкъдим итә. Үзләренең гаилә тарихын чагылдырган шәҗәрә, гаилә киемнәре белән таныштыралар. Зона этапларында җиңүчеләр дипломнар, призлар белән бүләкләнә һәм республика конкурсының финалында катнашу хокукына ия булалар.
Бүген Татарстан халыклары дуслыгы йортында яңа татар җыры конкурсына багышланган матбугат конференциясе була. Анда авторлык конкурсының йомгаклары игълан ителәчәк. Конкурска барлыгы 347 гариза алынган. Авторлар арасында Татарстан, Россиянең башка төбәкләреннән, Швеция, Италиядән вәкилләр бар. Әсәрләрне күренекле шагыйрьләр, җырчылар һәм иҗат оешмалары вәкилләре бәяли. Исегезгә төшерәбез, яңа татар җыры конкурсын Республика Мәдәният министрлыгы белән Рәшит Вахапов исемендәге фонд оештырды. Бүген күренекле драматург, режиссер, театрга нигез салган остаз Кәрим Тинчуринның тууына 133 ел. Шул уңайдан төрле чаралар уздыру каралган. Традиция буенча иртәнге сәгать 10-да башкаланың театр коллективлары, Мәдәният министрлыгы, язучылар берлеге вәкилләре Кәрим Тинчуринның каберенә чәчәкләр салачак. Кәрим Тинчурин театрында Камал, Кариев һәм Тинчурин театрлары коллективлары арасында өстәл теннисы һәм шашка турниры үткәрелә. Театр артистлары һәм оркестр катнашында концерт та оештырыла. Кичен тамашачыларга Кәрим Тинчуринның «Үлемсез сүнгән йолдызлар» пьесасы буенча куелган спектакль күрсәтелә. Барлык чаралар да куркынычсызлык таләпләрен үтәп башкарыла. Татарстандагы 5 көллият, 2 техникум һәм 1 лицей, интернат WorldSkills Russia версиясе буенча 2019 елның иң яхшы 100 көллияты исемлегенә кергән. Бу хакта хәрәкәтнең рәсми сайтында хәбәр ителә. Ил буенча иң яхшы көллиятләр исемлегенә Татарстаннан халыкара компетенция үзәге, Казан мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумы, Казан педагогия һәм төзелеш, халыкара сервис, тәтеш гражданнарны яклау көллияте, Әлмәт политехника техникумы, Чаллы политехника көллияте, шулай ук КНИТУ КАИ лицей интерната кергән. Рейтингка кергән барлык уку йортлары да WorldSkills Россия хәрәкәте сертификатларын электрон рәвештә алган инде. Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумын тәмамлаучы белгечләр кайдалар гына эшләми. Алар арасында шигүче, зәркәнче кебек бүгенге көндә онытылып барган һөнәр ияләре дә бар. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әлеге техникумда булып, рәссам бизәүчеләр белгечлегенә укучы студентлар белән танышып кайтты. Бизәүче рәссам һөнәрен үзләштерергә очраклы килүчеләр юк. Алар барысы да диярлек мәктәп елларында ук рәсем ясарга яраткан балалар. Ләкин араларында башка белгечлеккә укыганнан соң өстәмә рәссам бизәүче һөнәрен үзләштерергә тәвәккәлләүчеләр бар. Мәсәлән, Алия Фәттахова агроном булырга укыган. Күрәсең, әлеге юнәлеш аңа бик якын. Хәтта рәсем ясар өчен дә авыл хуҗалыгы темасын сайлап алган. Авыл хуҗалыгын хәзергә хәтле, үстерәсем, күрсәтәсем килә. Чөнки авыл кешесе ул безнең шын геройлар, алар безне ашата. Тәхмин итә безне шәһәр кешесен, шуңа күрә аларны онытырга ярамый. Аларның хезмәтен үстерергә кирәк, авыл хуҗалыгын күтәрергә кирәк. Алия укытучылары Разида Юсупова остаханәсендә шөгыльләнә. Хәзер ул төркемдәшләре кебек үк еллык фәнни эш өчен рәсем ясый. Харис Якуповның танылган рәсемен копиясын ясыйм. Сыер саучы Фәүзия Гараева. Ул Шәле авылында хәзер дә исән, ул әби. Студентлар рәсемнең масштабында, төсләр чагылышында чамаларга өйрәнгән, ләкин укытучыларның киңәше дә ярап куя. Халык сәнгате һөнәрен өйрәтүдә техникумның ярты гасырдан артык тәҗрибәсе бар. Әлбәттә, бу рәссам бизәүче һөнәрен сайлаган студентларның әзерлегендә дә чагыла. Алар биредә рәсем сәнгатенең төрле жанрларында эшләргә, тематик композицияләр ясарга, гомумән үз куллары белән матурлык тудырырга өйрәнеп чыга. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Иртәгә шул ук вакытта сәгать 9-да очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.